Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чолда азык-төлек кыйммәтләнә, беренче кирәкле продуктларны нинди бәядән сатып алырга мөмкин? Шәһәрдә Татарстанда иң зур мәчет төзелеше дәвам итә, бирдә нинди эшләр башкарылган һәм тагын нәрсәләр эшләргә кирәк? Чолда азык-төлек кыйммәтләнә, бигрәк тә яшелчәләрнең бәясе артта, сатып алучылар шулай дип белдерде. Белгечләр бәяләвенчә, аларның кайберләренең хаклары 6%-ка диярлек күтәрелгән. Беренче кирәкле продуктларны нинди бәядән сатып алырга мөмкин? Толырак безнең материалда. Татарстан стат мәгълүматлары буенча 3 апрельдән 10-сына кадәр бер атна эчендә яшелчәләргә бәяләр арткан. Помидорныкы 3,5, ә чөгендернең хакы 3%-ка диярлек кыйммәтләнгән. Рейтинг лидеры кыяр, аларның бәясе 6%-ка диярлек күтәрелгән. Фәнүзә Шәрәфиева да моны билгеләп үтте. Аның сүзләренчә, тиздән дача сезоны башланачак һәм ул үз бакчасында кирәкле яшелчәләр үстерәчәк. Шуның белән акчаны экономияләячәк, чөнки пенсия хакы хәзер аз. Пенсия бит минимально, а хаклар арта. Дөресен әйткәндә. Общаларга килгәндә булай, кыяр помидордан башкалар. Минем үземдә бар. Үземнең хозяйство минем. Бакча, огород дигәндәй. Бәрәңге кишер суга аңа проблема юк. Фәнүзә Шәрәфиева белән башка сатып алучылар да килешә, бәяләр артучаллы халкының кесәсенә еш суга. Күп очракта арзанрак продуктлар эзләргә туры килә дип зарлана шәһәрдәшләр. Капуста, картошка, морковь, лук – вполне приемлемая цена, это основные продукты, а вот помидоры, огурцы, у меня своя дача, перец, и лук, и капуста даже, это все со своей дачи. Белгечләр исәпләвенчә, башка товарларга да бәяләр аз гына арткан, мәсәлән, суган, бодай, маргарин, арыш икмәге, кара бодай ярмасы, ярым пешкән колбаса, шикәр һәм сөт хаклары бераз күтәрелгән. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чоллыда хәрбиләргә ярдәм күрсәтүне дәвам итәләр. Гуманитар ярдәм җыюдан һәм җибәрүдән тыш, Чоллы халкы маскировка шелтәрләре уру белән дә шөгыльләнә. Исегезгә төшерәбез, бу камуфляжны, техниканы, шулай ук сугышчыларны яшерү өчен кулланалар. Волонтерлар белән хезмәттәшемдә аралашып кайтты. Лидия Широковага 79 яшь, шулай да ул бүгенге көнгә кадәр эшләвен дәвам итә. Инде ярты ел дәвамында көн саен Чоллы волонтерларына маскировка шелтәрләре үрүдә ярдәм итә. Пенсионерның сүзләре буенча, ул сугыш вакытында туган һәм аның нәрсә икәнен ишетеп кенә белми. Я хочу, чтобы все жители нашего города, если меня увидят, начали помогать нашим воинам. Очень мало людей озабочены этим. Монда цехтагы кебек һәркемнең үз бурычы бар, кемдер тасмалар әзерли, кемдер аларны кисә, башкалар үрәләр. Сезнең яклау маскировка шелтәрләрен үрү цехы инде ярты ел эшли. Маскировка шелтәре ясау өчен волонтерлар хәрбиләрнең нинди ландшафтлары барлыгын алдан ук ачыклый, чөнки аларның табигать шартлары төрле. 6 һәм 4 метрлы станокларда шелтәрләр үрелә, ә хәзер 2-3 зурлыгындагы кечкенә шелтәрләргә дә ихтыяҗ арткан. Цех кураторы сүзләренчә, аларга теләгән һәркем материаллар белән дә, үз хезмәте белән дә ярдәм итә ала. Нам нужны постоянно люди. То есть люди – это самый наш большой ценность наша, потому что это все-таки ручной труд, люди устают, сейчас начинается дачный сезон, поэтому обращаемся ко всем жителям города, более-менее, если есть 2 часа, за 10 минут научиться плести маскировочную сеть, это возможно. Победа будет за нами! Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чоллыда Татарстанда иң зур мәчет төзелеше дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, җәми 3200 кешегә исәпләнгән. Объектның гомуми мәйданы 6000 квадрат метрдан артык тәшкил итә. Анда нинди эшләр башкарылганын һәм тагын нәрсәләр эшләргә кирәклеген тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Мәчет төзелешенә битараф булмаган бар кешедә ярдәм итә. Кайберләре материаллар белән, икенчеләре эшче көч белән булышлык күрсәтә. Быел монолит бетон салу дәвам итә. Төзелешкә финанс ярдәме фонды директоры Уел Хусаинов сүзләренчә, хәзерге вакытта төп бурычларның берсе кече манараларны төзү. Кешеләрнең ярдәме кирәк һәрвакыт. Без аларны чакырабыз. Монда җыештырырга да кирәк, стройкада чистартырга да кирәк.
шундай жеңелрәк эшләрне дә эшлиләр, квалификация булмаган кешеләрдә. Хәзер шул компаниясы мәчетнең 2 һәм 4 блогында витражлар конструкциясын эшли. Белгечләр эскиз моделен ясаган һәм җитештерүне башларга планлаштыра. Шулай ук апрель аенда үзә һәм 2 урта гөмбәзне тышлауга кирешү планлаштырыла. Хәзерне апрель аенда Алла теләсә, аны алюминий белән тышлыйбыз. Шундай яшелрәк төс белән мотор булып торачак. Инде анарсын тагын 2 урта гөмбәзләрне тоже тышлап куярга планнарыбыз бар. Материал алып кайттык инде. Эшләр инженерлык коммуникацияләре буенча да алып барыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 28-нче көне сәхәр ашауны төнге 1 сәгать 39 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Ифтар вакыты 18 сәгать 44 минутта. Якынлашып килүче Гадел Фитр ураза бәйрәме мөбарәк булсын. Тоткан уразаларыгызны, кылган изге гамәлләрегезне Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылсын. Йортларыбызга тынычлык, татулык һәм муллык ирешсен. Чалу халкының яна диңгез деликатесларын яңадан татып карау мөмкинлеге бар. Green сәүдә үзәгенә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе килде. Кибетләрдә экологик чиста сулардан тотылган 35 төрдән артык балык бар. Аны 22 апрельгә кадәр сатып алырга мөмкин. Обалденная икра, прям крупнозернистая, зернышко к зернышку, прям как бусинки, смотрите. Детишкам, беременным, всем рекомендуем. Очень вкусная, слабосоленая, шикарная икра. Диңгез продуктларын яратучылар өчен монда яңа тотылган 35-тән артык төрле ризык бар. Палтус, ак балык, тунец, нерка, кижуч һәм әлбәттә Сөләйман балыгы, патша бикәсе чавыча. Ул бер юлы 3 вариациядә күрсәтелә: салкын, кайнары су белән ысланган һәм аз тузлы. Буквально 1-2 бутербродика энергии на целый день. Ведь она богата витаминами, микроэлементами, омега-3, омега-6. Очень вкусная, нежная рыбка. Барлык продукцияда яңа тотылган һәм яңа гына әзерләнгән диңгездән кибеткә кадәр аның юлы берничә көн генә Чаллыда Камчатка балыкларының даими сатып алучылары бар. Алар күргәзмәнең ачылуын түземсезлек белән көтәләр. Взяла с удовольствием. Сегодня день рождения у сына, поэтому хочу его удивить. Вкусно накормить рыбкой. Красную взяла кусочек и кусочек белый вкусный. Первый раз я просто думаю, разнообразие большое и выбирал. Очень нравится, но хорошо, выбор большой. Все почти пробовала. Очень все вкусно. Мне нравится особенно белорыбица, да. Я ее каждый раз покупаю. Очень хорошо, что они приезжают к нам. Молодцы. Я за. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсенә 22 апрельгә кадәр барырга мөмкин. Ул Green сәүдә үзәгендә 1-нче катта эшли. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Представляем кроссоверы Чанган. Стильный дизайн, высокий уровень безопасности, исключительное качество и комфорт. Только в апреле в Чанган-центре Герман Авто Челны кроссоверы Чанган от 1 миллиона 859 тысяч 900 рублей. Плюс дополнительная выгода 150 тысяч рублей. Подробности акции по телефону 20 40 70. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 апреля. ТЦ Green, первый этаж, остановка Глобус. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Требуются грузчики. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 8 919 623 19 35.